Hayırlı gün isenmesiz. Яңгасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Бүгенге чыгарылышта без мәктәпләрдә туклану турында сөйләшербез. Бу атнада Роспотребнадзор Татарстан мәктәпләрен 3 ай буе тикшерүнең беренче нәтиҗәләрен игълан итте. Белгечләр бу өлкәдә җитди тәртип бозулар һәм проблемалар булуын күрсәтә. Кайберләрен хәл итү өчен хәтта хөкүмәттән өстәмә акча бүленүе кирәк. Монда мәктәпләрдә эшләүче ашсу осталарының хезмәт хакын арттыру турында сүз бара. Белем йортларында туклануны оештыру мәсьәләләре турында бу атнада Татарстан парламенты президиумы утырышында депутатлар фикер алышты һәм Биектау районына зур сөйләшүгә җыелды. Президиум утырыш алдыннан депутатлар мәктәп ашханәләрендә ашату процессын күзәтә. Моңарчаларның һәрберсе үз сайлау округларында хәлне өйрәнгән иде инде. Бер төркем мәсьәләләр барлыгын ачыклаганнар. Аларны системалы рәвештә хәл итү кирәк, чөнки бөтенесенә кагылышлы проблемалар бар. Берсе ашханәләрдәге кадрлар проблемасы. Менә Биектауның 4нче мәктәбе. Ашхана иртәнге 9-дан алып кичке 4-кә кадәр көн дәвамында бердә бушап тормый. Яңа уку елыннан Владимир Путин карары буенча башлангычларны бушлай ашата башлагач, бердән алып 4нче сыйныфка кадәр укучылар 100% ашый башлады. Димәк, балалар саны арткан. Ә пандемия сәбәпле туклану залларында бала санын чикләү максатыннан укучылар ашарга әзәзләп керә. Хәзер төшке аш аерым тәнәфестәрдә генә түгел, көне буена сузыла дигән сүз. Шуңа да быелдан ашсу осталарына эш арткан. Моңа түзә алмыйча күбесе эштән китә. Бу мәктәптә 3 пешерүче җитми. Штатта 7 кеше каралган, тик 4 генә эшләргә мәҗбүрләр. Ставка повара 10 800 инде. Зарплата кичкенә иде безнең күп түгел. Я рабочий день аннары безнең хәзер 2 смены сделали, 2 смены эшлибез. Шуңа күрә 6-дан 5-кә хәтле эшләргә туры килә. Авыл районнарда мәктәпләрдә эшләүче ашсу осталарының эш хакы аннан да кимрәк. Уртача алганда 12-14 мең сум чыга икән. Ә шәһәрдә уртачасын 18 мең тирәсе. Менә Казанның 87нче мәктәп ашханасы пешерүчесе Алена Сергеева. Бу эшкә 1 ел элек урнашкан. Ул килгәнче пешерүченең хезмәт хакы нибары 7 мең сум була. Хәзер ул 10 меңгә артыграк алам ди. 17 мең. Без 6нчы яртыда эшкә киләбез инде, эшли башлыйбыз. Былтырга караганда эш быел күбрәк, ләкин зарплата шул ук калды. 1 ел элек Казан мәктәпләре ашханәләрендә эшләүчеләрнең хезмәт хакын арттырганнар. Башкала укучылары ач калмасын өчен пешерүчеләргә бюджеттан өстәп түли башлаганнар. Бары шуның аркасында хәзер Казанда кадрлар белән тәэмин ителеш 93%-ка җиткән. Это очень хороший показатель. Но все равно, конечно же, мы стремимся к 100%. Это во-первых. А во-вторых, есть такие ситуации, особенно в условиях пандемии и в условиях, когда ОРВИ начинаются какие-то моменты, связанные с эпидемиологической обстановкой. Повара тоже так же, как и все люди, болеют. Бүген балалар бакчаларына, мәктәпләргә ашсу осталары кирәклеге турында игъланнар адым сайын очрый. Казанның туклану департаментында гына да 50-60 белдерү бар. Кайчак пешерүче таба алмагач туклану процессы бөтенләй üzелә. Әлбәттә шулай пешерүчеләр вакытсыз эштән киткәч, мәктәп ашханасы 2 көнгә ябылып торган иде. В связи с тем, что не осталось ни одного повара, только завпроизводственный, который работает на 2 здания, естественно, мы не смогли обеспечить горячим питанием детей. Бу әлбәттә гадәттән тыш хәл. Казанда шундый хәлләр булмасын өчен вакытлыча эшләүче хезмәткәрләрне ашханәләргә җәлеп итә башлаганнар. Мы не можем остановить процесс организации питания, мы не можем перестать детей кормить. И поэтому в этих случаях департамент питания, конечно же, направляет либо своих сотрудников, либо нанятых сотрудников для того, чтобы у нас в школе процесс питания не останавливался. Это такая дежурная бригада. Тагын шунысы да бар. Мәктәп ашханәләре 3 төрле категориягә бүленә. 1383-дә барысында үзләрендә пешерәләр. 239 ашханәдә гарнирны пешерәләр, ә котлет итләрне пешергәнне китереп җылыталар. Ә 141 мәктәпнең ашханәсендә бары тик китергәнне җылытып бирәләр. Кайсы категориядә эшләүләренә карамастан, ашсу осталарының хезмәт хакы аерылмый да диярлек. Различается, но незначительно. Да, конечно, есть процесс приготовления, это дополнительная работа. Но кроме процесса приготовления, например, допустим, даже там, где готовят сами, туда приезжает уже мясо в обработанном виде. Мыть посуду надо одинаково.
График питания растянутый во времени у всех, и, соответственно, это все технологические процессы измененные. Количество детей растет, количество питающихся детей тоже растет благодаря программе, и поэтому нагрузка на всех очень большая, поваров. Мәктәптә эшләүче аш-су осталарының хезмәт хакы мәсьәләсе Дәүләт Советы Президиумының Биектауда узган утырышында да үзәккә куелды. Депутатлар үз округларында хәлне өйрәнгәч, менә шундый фикерләрне әйтә. Основная проблема – очень низкая заработная плата, которая приводит к текучести кадров. По информации депутатов, сельский повар получает заработную плату в среднем 12-13 тысяч. В городах эта цифра чуть выше – 18-20 тысяч. Невозможно на такую заработную плату привлечь квалифицированных специалистов, молодежь. Много столовок, где сотрудники пенсионного и предпенсионного возраста. То есть через несколько лет этот вопрос может стать еще острее, если не будут вовремя приняты меры. Чаралар күрелмичә, хәлне уңайлатып булмаячагын депутатлар яхшы белә. Бу хакта алар Чәршәмбе, Мәгариф һәм социаль сәясәт комитетларының уртак утырышларында сөйләшкән иде. Ашханәләрдә кадрлар җитмәү проблемасын хәл итү юлында алар хезмәт хакын арттыру белән бергә башка тәкъдимнәрне дә әйтә. Аның берсе солдатка алынучы егетләрне альтернатив хезмәт нигезендә ашханәләргә җәлеп итү. Использовать армейцев, тех, которые закончили, например, кулинарное училище, и вместо того, чтобы служить в армии, они бы пошли работать вот в эти учреждения поварами или подсобниками кем-то. От вас в ответ я получила, что необходимо обеспечивать жильем, но, наверное, можно найти тех, кто служит альтернативно, кто живет в этом же населенном пункте. Хорошо принимается, мы еще раз вернемся к этому вопросу. Мы там и с Министерством труда и занятости, и с военкоматом работали. Да, мы с ними со всеми отработали, там есть трудности, сложности. Да, вот почтальоны очень хорошо используют вот это вот право такое, и Да, сейчас вот. закрыли они. Насколько я знаю, Алексей Станиславович, кажется, у медиков у нас есть, да, студенты могут альтернативную службу в госпиталях военных. Да, то есть опыт есть, надо просто его изучить. Хезмәт хакы артса, әзерлекле белгечләр мәктәп ашханәсенә әлбәттә киләчәк ди депутатлар. Шәхси мәктәпләр үрнәгендә өйрәнгәннәр. Әйтик, Бала Сити мәктәбендә балалар да азрак, штатта хезмәткәрләр дә күбрәк, хезмәт хакы да артык. Без менә бүген күрдек, дәүләт мәктәпләрендә, ашханәләрдә аш-су осталарына күпме хезмәт хакы түләнүендә, аларның эше ничек оештырылуында. Монда әйтеп кителде инде, күп кенә мәктәпләрдә аш-су осталары, пешерүчеләр җитми дип. Ә менә сезнең мәктәптә, шәхси мәктәпләрдә ничек куелган бу эш? Бала Сити мәктәпләрендә пешекчеләр ничә сум хезмәт хакы ала? Шуннан да бүгенге көндә поварлар белән аш-су хезмәткәрләре белән гомумән яхшы хезмәткәрләрне табу бик катлаулы мәсьәлә. Шәһәр күләмендә дә, республика күләмендә дә. Чөнки мәктәпләр бик күп ачыла, балалар бакчалары ачыла. Һәм менә шундый яхшы, шундый повар табуы бу чыннан да менә безнең шәхси мәктәп булуга карамастан табуы җиңелләрдән булмады. Әлбәттә, инде күбрәк җәлеп итү өчен, яхшырак хезмәткәрләрне җәлеп итү өчен безнең хезмәт хакы 2 тапкыр артыграк куябыз. Һәм шуңа күрә әйтергә кирәк, һәм менә ул хезмәткәрләрнең саны да күбрәк балаларга карата. Шуңа күрә Әйтик, ничә сум алалар һәм ничә баланы бер хезмәткәргә, ничә баланы ашату карала? Мәсәлән, безнең менә 200-гә якын бала укый мәктәбебездә, безнең 4-5 повар, 2 инде ашхана хезмәткәре, савыт-саба җыючылар. Бу әлбәттә бик яхшы саннар, һәм аларның хезмәт хаклары да бик яхшы. Шуңа күрә миңа калса, аларны без җәлеп итә алдык. Әлбәттә, мин инде депутат буларак халык белән аралашканда, коллегалар белән аралашканда, бүгенге көндә бу иң теге катлаулы мәсьәләләрнең берсе. Җитми, балалар саны күбәя, һәм инде әлбәттә һәрбер мәктәпкә кимендә 2 тапкыр арттыру сорауы барлыкка килә, һәм директорлар бу хакта әйтәләр, сорыйлар, мөмкинме, юкмы штатны арттыру. Во-первых, уже этим рассмотрением на президиуме мы серьезно подняли внимание к этой проблеме, к этому вопросу. В районах и городах выезжали депутаты, представители министерства, ведомств, в школах побывали. Мне кажется, что в каждом муниципальном совете этот вопрос одной из повестки дня можно поставить и рассмотреть эти вопросы.
Президиум утырышында депутатлар игътибар иткән тагын бер мәсьәлә бу мәктәп ашханаларында ризык әзерләү җиһазларының савыт-сабаның искергәнлеге. Күбесенә ремонт кирәк, азык-төлекне саклау бүлмәләре юк. Савыт-саба, өстәл урындыкларны яңага алыштыру мөһим. Бу бюджеттан шактый күләмдә финанслар бүленүен таләп итә. Әйтик, Алабуга районында мәктәп ашханаларына ремонт ясау өчен генә 15 миллион сум акча кирәк. Лаеш районында савыт-саба сатып алу өчен генә дә 765 мең сум акча таләп ителә. Муниципальные образования не смогут решить их самостоятельно. В нашей республике есть прекрасный опыт президентских программ по строительству и ремонту муниципальных школ, детских садов, клубов, ФАПов. Поэтому предлагаем рассмотреть возможность создания отдельной программы по развитию инфраструктуры пищеблоков и столовых государственных и муниципальных образовательных организаций в Республике Татарстан. Казанның 25 мәктәп ашханасында тукланучылар саны нормадан 3 тапкыр артыграк. Аларда бер урынга 8 бала туры килә. Норма буенча 3 тиеш. Бала күп булгач ашау вакыты кими. Һәр укучы ашап өлгерә алсын өчен кечкенәләрне иртәнге 9нчы яртыда ук ашата башлыйлар. Күз алдыгызга китерегез. Тиелгән бәрәңге, кәтлит, салат, чәйдән торган иртәнге ашны 1нче сыйныф укучысы 10 минутта ашап бетерә аламы? Калдыкларның кисәк артуы киресен исбатлый. Остро стоит проблема в количестве посадочных мест. Школы большие, переполненные, соответственно, и посадочных мест не соответствует тому количеству, которое есть в школе. Ризык калдыкларның нормадан артыграк булуын Роспотребнадзор идарәсе тикшерүдә ачыклаган. До 20% несъеденной пищи было выявлено почти в 64% проверенных школ. В максимальное значение в 69% было зафиксировано в Беклянской школе Тукаевского района, где завтраки школа готовит самостоятельно. Балаларның ашамавын әти-әниләр дә искәртә. Бик әйбәт ашамый шул. Безнең вообще проблема это. Но то, что яраткан әйберен ашый инде. Ребенок все не съедает, в основном жалуется на то, что холодное. Но в силу того, что дежурная не успевает накрывать, это как бы логично. Ризыкларны ашап бетермәүнең бер сәбәбе аның салкынлыгында. Ашханалар кечкенә булгач, балалар тизрәк ашый алсын өчен өстәлгә ризыкны алдан салып куялар. Бала килгәнче суынырга да мөмкин. Димәк, ашап бетермәүнең бер сәбәбе ашханаларның кечкенә булуында дигән нәтиҗә чыга. Икенче сәбәпне балалар әйтә. Тикшерү барышында ризык тәмсез диючеләр дә очраган. Республика буенча 4% ул. Ашап бетермәүнең бу сәбәбен ишетүгә үк әти-әниләр дә, журналистлар да, депутатлар да, Казан мэры Илсур Метшин үзе дә ашханада пешкән ботканы махсус барып ашап карады. Бала чакта туйганча ашамаган ботканы рәхәтләнеп хәзер ашыйбыз, Аллага шөкер. Очень вкусно, и важно, что этот стандарт, это не то, что приготовили к приходу мэра и телевидения, это тот стандарт, который у нас во всех 190 школах. Бик тәмле. Монда ите дә күп, боткасы да яхшы итеп пешерелгән. Ботканы ашарга, ашны ашарга, гомумән ашау культурасын тәрбияләү безнең максатыбыз. Шуңа күрә теге бала әйтә дип кенә аның бөтен сүзенә ышанып бетү дә бәлки дөрес түгелдер. Чөнки без бөтенебез дә балачакта нәрсәдә булса ашамаган әйберне кемгәдер кайтарып, үзебезне аклыйсыбыз килгән очраклар күп иде. Бар иде дигәсем килә. Шуңа күрә бергә эшләргә кирәк. Балаларны дөрес туклануга өйрәтү алда торган тагын бер максат. Дәүләт Советы президиумы утырышында моңа да игътибар иттеләр. Мәктәпләрдә ризык файдасы, туклыклылык күрсәткечләре турында сөйләшүләр алып барырга кирәк. Мәктәпләрдә туклану мәсьәләләрен өйрәнгәндә ризык әзерләүгә гомумән катнашы булмаган проблемалар барлыгы да ачыкланды. Әйтик, мәктәпкә йөри алмаган авыру балалар, алар ашамый да, акчасын да алмый. Мәктәпкә йөри алмаган төрле диагнозлы авыру башлангыч сыйныф укучылары өчен бушлай туклану турында канун нигезендә федераль бюджеттан акча бүлеп бирелә. Тик өйдә укыгач алар ашханәгә килеп ашый алмый, акчалата бирелү тәртибе каралмаган. Көн саен 53 сум 41 тиен акча аларга әлбәттә зур ярдәм булыр диде халык вәкилләре. У нас ведь на этих детей предусмотрены Конечно, средства, они же выделены, потому что на всех детей начальной школы средства выделены. Если они бюджетом выделены, значит, нам надо просто отработать механизм, я уже извиняюсь, Светлана Михайловна, просто механизм, как эти деньги должны дойти до детей, которые в школу не ходят. Мы же с вами понимаем, что мы уже так это много лет, можно сказать, не выполняем закон, федеральный закон об образовании в Российской Федерации, часть 1, статья 37, о двухразовом бесплатном питании детей с ОВЗ. Не выполняем и никаких мер не предпринимаем даже тогда, когда бюджетом средства выделены, хотя бы на начальную школу. Мне кажется, здесь не надо обращаться куда-то в федеральные органы власти, здесь надо самим отработать этот механизм.
проработать вопрос, и данная категория у нас не должна оставаться за бортом. Тем более это та категория, которая больше всего сегодня нуждается. И вопрос еще касается частных школ. Это наши дети, питаются ли 1-4 классы за счет бюджета. 53 рубля 41 копейка – это хорошая сумма для семьи в день. И мы не имеем такой возможности. Министерство просвещения Российской Федерации, Министерство финансов Российской Федерации не предполагают никакого вида компенсации. К сожалению, ни продуктовыми наборами, ни денежной компенсации. Это большая проблема. Мы этот вопрос поднимали и у Дмитрия Евгеньевича Глушко на совещании. Пока такого механизма нет. Аз киремле күп балалы гаиләләргә туклану өчен компенсация кайда яшәүләренә карап бирелә. Әйтик, кайбер районнарда ул каралган, кайберләрендә каралмаган. Моны муниципаль район үзе хәл итә. Әйтик, безнең илдә 3 балалы гаилә күп балалы булып санала. Ә менә шушы субсидияне бирү турында карар кабул иткәндә 3 бала булу гына аз, 4 бала булу шарт. Шүпрәле районында күп балалы аз киремлеләргә азык-төлек кәрзиннәре тараталар. Ә Биектауда 3 балалы гаиләләргә көн сайын туклану өчен 15 сум бирелә. 721 шундый категориягә кергән бала бар. Аларга бюджеттан 2,5 миллион сумнан артык акча бүленгән. Без команда аның өстендә эшлибез. Бездә балалар арта, безгә ул мәсьәләдә авыррак туры килә. Депутатлар республика буенча бердәй кагыйдә булдыру кирәк ди. Категория лиц, скажем, инвалидов детей, дети многодетных, где-то в районе 3, где-то 4, если определить формулу, то есть я считаю, что это будет. Потому что, например, исходя из того, что вот здесь вот мы видели, вот Алексейский район, он определил все. Вроде уж такой, не, скажем, да, здесь все дети из многодетных семей, от 3 детей. Аллергиялы балаларга махсус меню кирәк, чөнки ашханәдәге ризык аларга туры килми. Әйтик, шикәр авырулы балалар һәм башка диагнозы булганнар 4500 укучы. Требуется определенное меню, лечебное. Тагын бер мәсьәлә. Мәктәп бакчаларында укучылар катнашы белән үстерелгән яшелчәләрне үзләренә үк ашау мөмкинлеге бирү. Әлегә аларны кулланырга ярамый, чөнки алар сертификацияләнмәгән. Ансыз ашханәләрдә куллану тыела. Депутатлар моны да хәл итәргә кирәклеген ассызыклый. Здорово, если Минова и Роспотребнадзор поручить, изучить и внести предложение. Вот этого я хочу пункт 4 записать, чтобы именно это 2 ведомства рассмотрели, потому что есть запрет на использование вот этих продуктов питания. Я думаю, это вопрос актуальный. Актуальный, мы его попытаемся и обязательно сформулируем в подготовленный проект постановления. Знаете, вот сегодня нас слушает здесь полреспублики, если не вся республика, представителями, значит, организаций и учреждений, которые занимаются этой проблематикой. Начальники управления образования, представители Роспотребнадзора, представители Министерства образования и науки нашей республики, главы, я вижу некоторых. Мы ведь ставим сегодня целью этим рассмотрением и принятием решения еще раз на новую планку поднять уровень обеспечения горячим, сбалансированным питанием учащихся школ нашей республики. Задача же в этом. Я больше, может быть, скажу, что мы интересовались и практикой работы в других регионах Российской Федерации, Приволжского федерального округа. Многие вещи, значит, не отработаны до конца. Некоторые коллеги говорили, а у нас еще до 2023 года есть время по указу президента Российской Федерации. Мы в этом плане с вами идем более активно, но практика реализации этих требований, еще раз говорю то, что сказал в начале, поддержанной родительским сообществом, педагогическими коллективами, да и самими учащимися, она требует внимательного рассмотрения и время от времени нивелировать, регулировать этот процесс. Татарстан Владимир Путинның бушлай туклану турында карарын беренче булып тормышка ашыручы республика. Шуңа төрле кимчелекләрнең килеп чыгуы табигый дип белгечләр. Иң мөһиме нәтиҗә. Федераль бюджеттан бүленгән акчаларның файдасы тисен, балалар тук булсын. Сентябрь аеннан бирле республикада бу юнәлештә зур эш бара. Әти-әниләр контроле булдырылды, прокурорлар, Роспотребнадзор белгечләре азык-төлек сыйфатын, пешерү тәртибен, санитар таләпләрне тикшерде. Шулай итеп, мәктәпләрдә ашату сыйфаты иң югары дәрәҗәдә контрольгә алынды. Без бу мәсьәләне президиум дәрәҗәсенә җиткереп, районнарны әйләнеп чыгып, мәктәпләрдә булып, үз күзебез белән карап, 100-дән артык без 100 депутат һәм башка безнең активта моны караган кешеләр
Бізге бик көп информация берілді. Республикада бұл Россия президентінің ниетін, указын деп әйтейік, балаларына тәмлі еттіріп, қойнар ризық білен 1-4 класста оқитырған балаларымызына тойғанша шатырға деген мәселені нешек еттіріп өтелі біздің республикада. Өтелі, бик матур еттіріп шлейлер, көп кіне мәдди ярдам келді федераль үзәктен. Біздің президент республика бюджетында қарап аны республикадан районларға келген ақшалар білен бұл системалашап бара. Ләкин қайсы бір мектеплерде андай мүмкіндік жоқ. Міне балаларына саны көп болудан отыртып біргелеп ашатырға. Әйтек, қайсы бір мектеплерде міне көтерелер мәселе қызмет хақы бик әз деп балаларына ашата тұрған, оның білен шығырылына тұрған ішлеушілер 12 мың, 13 мың қойда нешік. Көп мәселе, түрлі яқтан мәселелер көтерілді. Бұл біріншіден әйтілі, мұның білен қызықсыналар. Қайсы бірлеріні бик бұрши бұл мәселе. Демек, іш бұл мәселені тоқтатмасқа, тағын да түрлі яқтан қарап, оңайға салып, моторғын айтырып келерге. Ашқырға керек ме, ләкин соңға қалып болмай. Неге дегенде, 23 жылға қатылы указ негізінде бұл мәселені ұзаққа созырға керек ме деген фикірде болдық. Бұл атнада дәулет сайты тұрмышы депутатлар ішенлігіндегі қой бір вақиғалар турында қысқаша біздің мақсус сақифе парламент күндәлігі. Дүшәмбе фән көнендә Татарстанның фән эшлеклеләрен дәүләт сәйте рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Россия фән техника өлкәсендә алдынгы илләрнең берсе. Фәннең тормыштагы роле дә бәхәссез. Ул бөтен тармакларга йогынты ясый ди ул. Җәмгыятьнең мул тормышта яшәве фән үсешенең дәрәҗәсенә турыдан-туры бәйле. В год родных языков и народного единства ожидаем активного участия институтов и центров академии, работающих на обеспечении исторической, духовно-культурной идентичности многонационального народа нашей республики. Сишәмбе парламент дәресләренә старт бирелде. Традиция буенча Фәрит Мөхәммәтшин җәмгыять белеме укытучылары белән очрашты. Быел парламент дәресләре 15-ннән алып 20 февральгә кадәр узачак. Ул туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Фәрит Мөхәммәтшин сүзләренчә, халкыбызның гореф-гадәтләре һәм йолалары без сакларга тиешле иң кыйммәтле ядкәрләр. Парламент дәресләрен оештыруда ярдәм өчен дәүләт сәйте рәисе мөгаллимнәргә рәхмәтен җиткерде. Бу дәресләр үсеп килүче буында актив гражданлык фикерен булдырырга ярдәм итә диде ул. Мы твердо убеждены, что наши традиции, обычаи многонационального народа, Татарстана, да и страны в целом, это то самое ценное, что мы должны беречь. И никакой клин между народами, живущими в России, никакими постами в социальных сетей бить им не удастся. Об этом надо открыто говорить с молодежью, с детьми, оберегая наше будущее. Бу атнада дәүләт сәйте комитетлары утырышлары узды. Торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитеты җыелышында торак коммуналь хуҗалыгы, төзелеш өлкәсе өчен эшчеләрне әзерләү мәсьәләсен карадылар. Җыелыш Казанның энергетика университетында узды. Монда компетенциялар үзәге эшли. Югары уку йортында укучылар электромонтажчы, җылылык пункты операторы кебек эшче һөнәрләрне дә үзләштерә. Юл төзүчеләр, йөртүчеләрне, слесарьләрне республикада 43 урта һөнәри белем бирү йорты әзерли. Анда 14 мең ярым шәкерт белем ала. Шулай да предприятие хуҗалары еш кына әзер белгечләргә кытлык кичерә ди депутатлар. Шуңа күрә аларны уку йортыннан тиешенчә әзерләү зарур. Сегодня профессиональное среднее образование. Бүген республикадагы урта һөнәри белем йортлары иң яхшы кадрларны әзерли ала, мөмкинлекләр дә нәтиҗә дә бар. База әйбәт булуны World Skills чемпионатында җиңүләр күрсәтә. Безгә предприятиеләрнең таләпләрен канәгатьләндерә ала торган белгечләр әзерләү кирәк. Коммуналь хезмәтләр өлкәсендә бу аеруча актуаль, аварияләр саны да кимрәк булыр иде. Дәүләт советының 19-нчы сессиясе киләсе пәнҗешәмбе 18 февральгә билгеләнде. Бу парламентның быел беренче утырышы булачак. Көн кадагына 33 мәсьәлә чыгарыла. 11 республика кануны, 15 федераль закон. Бу транспорт салымы, шәһәр төзелеше, күп катлы йортларда капиталь ремонтны оештыру, җир, бюджет кодекслары турында.
КПРФ партиясының Татарстан төбәк бүлеге узган елга нәтиҗә ясап, быелга эш планы белән таныштырды. Башкарылган эшләр турында фирканың Татарстан дәүләт сайтындагы фракция җитәкчесе Хафиз Миргалимов сөйләде. Түгәрәк өстәлләр үткәрәләр, халыктан килгән мөрәҗәгатьләрнең 60% уңай хәл ителүен билгеләп үтәләр. Мәдәният йортлары, Ленинны Кокушкиндагы музей, Ленин һәйкәлен төзекләндерү бу эшләр өчен өстәмә акча бүленде диләр. Памятник Ленинга Азатлык мәйданында төгәлләнеп килә. Ул тоже фракция КПРФның юлламасы белән эшләнелгән. Президентның акчасы бүлеп бирелеп, аларга без бик рәхмәтлемен. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булышам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.